Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Ознакайда Мәнәүиз елгасы аша салынган күперне ачтылар. Бөгелмәдә ата-аналар өчен кунак бүлмәсе оештырылды. Әлмәттә хоккей буенча федераль округлар беренчелегенә старт берилде. Ознакайда реконструкцияләү эшләре тамамланганнан соң Мәнәүиз елгасы аша салынган күперне ачтылар. Яңарту эшләре агымдагы елның май аенда башланып, төзелешкә 70 миллион сум акча сарыф ителгән. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Күпер ил күләмендәге проект кысаларында куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар программасы буенча төзекләндерелгән. Бу инде безнең мөселман зиратына бара торган күпер булып тора. Шуңа күрә инде бүгенге көндә менә күпер төгәлләнде һәм бөтенләй эшләре бетеп, менә тротуар да ясалды күпер янында, аның инде юлы да киңәйде, һәм инде отбойниклар да куелды. Шуңа күрә инде менә бу программада әле без киләчәктә тагын катнашачакбыз. Безнең планда ясаласы күперләребез бар. Төзелеш эшләре белән район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов та танышты. Ул биредә яшәүчеләр белән очрашып, аларның фикерен тыңлады. Кооператив урамында яшәүчеләр өчен бу зур бүләк. Әсгать Абыйгәрәев 60-нчы еллардан бирле биредә яши. Күпер яңаруга бик сөенә. Элек күпер шул кадәр аяныч хәлдә, авариялар булмый калды. Су ашап җимерелеп нитеп беткән. Бу инде безгә шул кадәр куаныч, кешеләрнең бөтен Ознакай халкы өчен бу рәхмәтле бу күпер өчен. Күпернең озынлыгы 21, киңлеге 11 метр, ян яклап җәяүлеләр йөрү өчен тротуарда каралган. Җитәкчеләр белдерүенчә, киләчәктә куркынычсыз һәм сыйфатлы юллар программасы кысаларында Заречная, Совет урамнарындагы күперләрне төзекләндерү күздә тотыла. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Профессионалитет федераль проекты 2030 елга кадәр Россия Федерациясының социаль-икътисади үсеше инициативаларының берсе булды. Аның асылы колледж һәм оешмаларның берләшмәсе булган белем бирү һәм җитештерү үзәкләре, башкача кластерлар булдыру. Быел Әлмәт политехник техникумы әлеге проектта җиңүче булды. Нәтиҗәдә уку йорты базасында шундый кластер булдырылды. Тулырак алдагы материалда. Профессионалитет федераль проекты уку срокларын кыскартуга һәм белем бирү процессына эш бирүчеләрне җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Бу мәҗбүри шарт. Әлмәт политехник техникумы кластеры составына 3 эш бирүче кергән. Алар арасында Татнефть компаниясе дә бар. Касается всей деятельности образовательной организации, мы потому что пересматриваем все учебные планы, мы сделали сокращение учебных планов, интенсификации, мы увеличили практическую часть. Для этого и как раз и работодатели в этом деле участвуют. Проект кысаларында 7 белгечлек буенча уку планнары яңадан карала. Яңа һәм кирәкле эшче һөнәрләргә уку мөмкинлеге барлыкка килә. 16 лаборатория, бораулау җиһазлары һәм нефть өйрәнү полигоны булдырыла. Яңа заманча җиһазлар сатып алына. Мы когда-то об этом очень давно мечтали. То есть приобрести... Без кайчандыр студентлар өчен бөтен уку процессын тәэмин итә алырлык җиһазлар сатып алу турында хыяллана гына идек. Биредә без компьютер шелтәрләрен, аларның ничек эшләвен, үзара ничек бәйләнештә булуын, шушы махсус җиһаз белән ничек эшләргә икәнен өйрәнәчәкбез. Непосредственно с этим конкретным оборудованием. Нефть полигонында булачак операторлар, геофизиклар, бораулаучылар, механиклар һәм башка белгечләр үзләренең гамәли күнекмәләрен камилләштерәләр. Уку мини-промыслысында нефть чыгаруның бөтен циклы тәкъдим ителгән. Чыгарудан башлап скважина продукциясын әзерләүгә һәм катлам басымын саклау өчен су кертүгә кадәр. Оборудован полигон для отработки практических навыков при обслуживании оборудования, проведении различных технологических операций в рамках практики и вообще образовательного процесса. Салават Җиһангиров нефть һәм газ скважиналарын бораулау белгечлеге буенча 4-нче курста укый. Алар скважиналарның конструкцияләрен, аларның техник җиһазларын, бораулау эремәләрен куллануны өйрәнәләр. Ул проект ярдәм белән тудырылган шартлар өчен рәхмәтлемен ди. В рамках федерального проекта «Профессионалитет» нашему техникуму был предоставлен тренажер-имитатор кресла-бурильщика, который помог мне освоить практические навыки, которые в последующем мне помогли в своей работе. Исегезгә төшерәбез, салым түләүгә бер атна вакыт калды. Россиядә күчемсез милекләре булган кешеләр һәр ел саен 1 декабрьгә кадәр салым түләргә тиеш. Көз башында милек салымнарын түләү буенча хәбәрнамәләр таратыла башлады.
Солым төлеушінің шақси кабинеті қолланушыларына олар электрон рәвіште ясала. Шуңа күрә әлігі сервис қолланушыларына шақси кабинетларын текшеріге керек. Әгер де сіз сервисқа тұташмағансыз екен, хабарларны почта қызметі тарафынан октябрь ойында жеткірген бұлырға тиеш. Оғымдағы елінің жейіннен дәулет қызметлері сайтының шақси кабинетында да хабарлар алу мүмкінлігі барлыққа келді. С 1 июля этого года налоговые уведомления и требования об уплате задолженности по налогам можно получить и на портале госуслуг. Для этого нужно соблюсти два условия. Быть зарегистрированным на портале госуслуг и направить уведомление о необходимости получения документов от налоговых органов в электронном форме. Татарстанда хоккей бірінші номерлі спорт. Оны үстірді нефтчілер зур іш алып бара һәм сәлемет келешек буын үстіріні мақсат ите. Кеш әлмәтті федераль округлар біріншілігіне старт берілді. Көптенгі традиция бойынша қатнаршы командаларға татар халқының татлы сыйы бауырсақ тапшырылды. Qola bizning нефтяник хоккей әзірлігі өзегінде Лина Хасаншинда болып қайтты. Федераль округларның жиылма командалары біріншілігінің тантаналы ашышы Идел буе федераль округ белән Мәскәү командалары матч алдыннан узды. Катнашучылар алдында Россия хоккей федерациясы җитәкчесенең Идел буе округы филиалындагы урынбасары Владимир Пашкин һәм Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Нефтяник хоккей клубы президенты Ринат Шафигуллин чыгыш ясады. Нам очень приятно, что на нашей гостеприимной земле, здесь на Юго-Востоке Республики Татарстан, в городе Альметьевске, мы проводим такие грандиозные соревнования среди регионов нашей страны. Мактаулы кунаклар яшь спортчыларны җылы сәламләде. Чираттагы тапкыр шәһәребезгә ышанып тапшырылган ярышларның мөһимлеген билгеләп үтте. Җитәкчеләр лаеклы хоккейчыларны тәрбияләгәннәре, балаларга зур спортка юллама биргәннәре өчен әти-әниләргә җылы сүзләр дә җиткерде. Очень напряженная игра, очень интересная. Больше всего нравятся красивые передачи. Игра очень упорная, команды бьются. Надеюсь, что ПФО выиграет. Замечательная игра. Играют сильнейшие команды, фавориты этого турнира. Болеем за ПФО. Удачи нашим парням. 16 яшькәчә хоккейчылар арасында узучы халыкара ярышларда 10 команда катнаша. 1 декабрьдә инде иң көчле командалар билгеләнәчәк. Лина Хасаншина, Сергей Исаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Казанда грек-рим көрәше буенча бөтен Россия ярышлары узды. Анда 18 яшькәчә 170 спортчы катнашты. Әлмәттән 7 спортчы катнаша һәм пьедесталның һәр баскычына менә. Мактаулы 3нче урында Камил Галимов, көмеш медаль иясе Данияр Минигариев була. Хаммат Талипов 51 кг авырлык категориясендә җиңүче була. Свердлау өлкәсендә Кубок Урал дип исемләнгән бөтен Россия ярышлары узды. Анда спорт акробатикасын үз итүче 473 спортчы җыелды. Алар Екатеринбург, Уфа, Магнитогорск, Омск, Самара, Лангепас, Ярославль, Красноярск, Киров, Волгоград, Нефтеюганск кебек 24 шәһәрдән килеп, илебезнең 15 регионы данын яклап чыгыш ясады. Әлмәтлеләрнең кызлар һәм үсмер егетләр парлары беренче урыннар яулады. Безнең спортчыларның катнаш пары Екатеринбургтан көмеш медальләр белән кайтты. Спортчылар Земфира Симакина һәм Гүзәл Галиева җитәкчелегендә шөгыльләнә. Моңа кадәр Әлмәт акробатлары Лениногорск шәһәрендә 7 алтын, 8 көмеш һәм 7 бронза медаль яулаган иде. Бөгелмәдә шәһәребездә яшәүче төрле милләт вәкилләренең гореф-гадәтләрен, рухи, әхлакый кыйммәтләрен яңарту һәм саклау исеме астында ата-аналар өчен кунак бүлмәсе оештырылды. Әлеге чара 1нче гомуми белем бирү мәктәбендә булып узды. Җыелышта Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Улить валт, вайкода тулить валт, родина, отчизна, тирень мастер, косылястан нульня, мезилястан тейня, минсвал, карматан, эсеник келенек, татарстанца, Тунафтыма.
Раиса Иванова Мордва халкының ил турындагы шигырын укый. Ул воскресный школа җитәкчесе. Изге гырыф-гадәтләр милли тәрбия чарасы булып тора. Шуңа да ул гаилә экспозициясендә үз куллары белән ясалган курчаклар, чигелгән сөлгеләр алып килгән. Һәм кунакларга Мордва халкының тормышы, гырыф-гадәтләре турында сөйли. Бу эш воскресный школада алып барыла ди ул. В своем сочетании я всегда применяю зов предков, то есть то, что мне давала прабабушка, мама моя. И опять же, начинаю свои первые занятия в августе месяце, это семейные праздники, семейные литературные гостиные, куда приходят не просто родители со своими, а прабабушки, прадедушки со своими внуками. Они хотят изучить то, что предано с молоком матери. Түгәрәк өстәл артында узган очрашуда мәктәптәге генә түгел, өйдә алып барылган милли тәрбия турында да сөйләштеләр. Һәр гаилә кунакларга үз милли чыгышын әзерләгән. Сәхнәдә Мордва, татар, урыс, Азәрбайҗан халык җырлары, биюләре башкарылды. Мәгариф өлкәсендә эшләгәндә без әлбәттә инде иң беренче ата-аналар, бала һәм мәктәп һәм социум бергә эшләбез. Шуңа күрә инде ата-аналар белән эшне ныгыту өчен һәрбер гаиләдәге мөнәсәбәтне, тәрбияне барысында үз кулларыбызга бергәләшеп, җыйналып, менә шушы тәрбия бирүдә зур уңышларга ирешү өчен җыелдык. Буыннан буынга күчә торган тәҗрибә һәм йолалар вакытлар узу белән һич тә әһәмиятләрен югалтмыйлар. Киресенчә, аларның кыйммәте арта гына бара. Һәр гаиләдә милли бәйрәмнәребезне, йола, гырыф-гадәтләребезне яңадан торгызып, яңартып, заман төсмерләрен биреп кенә торалар. Һәр гаилә вәкиле моны дәлилләде. Это очень важное мероприятие, и важно, что нас родители тоже пригласили на это мероприятие, потому что мы являемся гражданами нашей республики. Милли чарада гаиләләр белән бер рәттән татар теле укытучылары да катнашты. Ата-аналар өчен оештырылган әлеге кунак бүлмәсе киләчәктә дә дәвам иттереләчәк. Укытучылар да, ата-аналар да шул фикердә калды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Лучалма телекомпаниясе. Телекомпания без время лучших наставников исеме астында бәйге уздыра. 13-18 яшькәчә егет кызлар яшьләрнең телевизион проектында алып баручы булуга дәгъва кыла ала. Моның өчен 8-919-622-0182 номерына телеграмга үз остаз яки укытучыгыз турында телефонга төшерелгән видео җибәрергә кирәк. Иң яхшы эш Лучалма телеканалының эфирында чыгачак. Видеолар 26 ноябрьгә кадәр кабул ителә. Толырак мәгълүмат безнең рәсми сайтта һәм ВКонтакте төркемендә урнаштырылган. Телевидение мөгҗизасына чуму мөмкинлеген кулдан ышкындырмагыз. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.